Тапшырының алдагы кытлау сәламен без Новоспасская бистәсеннән алдык. Матур иштәлекле ошбу сәламне Ерак Тольятти шәһәренә юбиляршының барча туганнары исеменнән Гөлсинә апа язган. 30 июнь көнне, җәйнең иң матур көнендә, сандугачлар сайрашып, алсы таңнар атканда Иске Атлаш авылында 60 ел элек гаиләбездә 6нчы бала булып, яраткан сеңлебез Курмакаева Әлфия Исхак кызы дөньяга килгән иде, дип башлана әлеге кытлау хаты. Әллә инде аның шул ел фасылында тууы холкына да тәэсир итте микән? Ул шул кадәр җылы җанлы кеше. Туганнары, якыннары өчен өзелеп торган кардәш. Бик сабыр, бик уңган хуҗабикә. Катлаулы тормыш юлында ул күп авырлыклар күрсә дә, бер генә дә зарланмады. 2 баласын да уңышлы килеш медальләргә, мәктәпне тәмамландырып, югары уку йортларында кызыл дипломнарга бетерделде. Улы Руслан бүгенге көндә Мәскәү шәһәрендә югары дәрәҗәле белгеч буларак яшәп хезмәт итә. Кызы Альбина гаиләсе белән әнисе янәшәсендә гомер кичерә. Үзе наз биргән анага балалары да бик яратып, хөрмәт һәм ихтирам белән генә мөрәҗәгать итәләр. Аның өчен өзелеп торалар. Кадерле яраткан туганыбыз, сине олы гомер бәйрәмең белән котлыйбыз. Матур юбилееңда хәерле, озын гомер, исәнлек, саулык, киләчәк картлыгыңны да кадер-хөрмәттә генә үткәрергә телибез. Туганнар дус, тату, үзара ярдәмләшеп, аралашып яшәгәндә авырлыклар да җиңелрәк үтә. Әлфия безнең дөрес, төпле киңәшләре тормышта маяк сыман булып, һәр вакыт гел туры юл күрсәтте. Аның киң күңеллелегенә таң калабыз. Ул барыбызга да вакыт табып, кирәк чакта юата да, аңлата да белә дигәндәй. Без аның ныклыгына, шул ук вакытта сабырлыгына сокланабыз. Матур узган тормышларына карап, әле ярый шундый сеңлебез бар дип горурланабыз. Аш су ягынамы, өйдә пөхтәлек, матурлык булдыругамы дисең, безнең Әлфиябезнең кулыннан килмәгән эше дә юк. Бүген туган көне белән котлап барыберне телибез. Саулык, анысы булса калганын булдырырбыз Алла теләсә. Без сине барыбыз да бик яратабыз. Бәйрәмеңдә шушы искиткеч матур җәй көннәре, изге хәбәрләр, шатлыклы яңалыклар гына алып килсен. Бүгенге шат, бәхетле елмаюың сине бер кайчан да ташламасын. Сеңелкәем, һәр чак шулай саф күңелле, сердәшчебез, тугры ярдәмчебез булып кал. Озак еллар яшәвеңне телибез. Гаилә шатлыгы, балаларыңның, якыннарыңның, туганнарыңның игелеген күреп, мул тормышта яшәргә язсын Ходай. Матур чагың бит Әлфия. Уф дип, уфтанма әле. Кайда калды яшьлегем дип борылып карама әле. Калган инде яшьлек заман, тик күркәм бүгенгесе. Гөрләтеп, дәртле килеш тик яшисе дә яшисе. Ниләр телик юбилейга, бик күп алар теләкләр. Булсын бездән шигъри юллар, матур җырлар бүләкләр. Алга таба һаман бергә күмәк булып яшиек. Юбилей безгә пустяк ул, яшен сыман яшниек. Хатның соңгы юлларында кытлауларга кушабыз. Кайнар сәлам итеп сине матур җырга кычабыз. Хөрмәтле Әлфия Исхаковна, юбилеегыз мөбарәк булсын. Якыннарыгызның музыкаль бүләге дә бары сезнең өчен яңгырый.